Алдагы котлау сәламе Мәскәү шәһәренә оча. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Гафурова Мәүлүдә Юнус кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан әнисе Равилә, абысы Усман һәм Алина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз балам 1988 елның 16 октябрендә Зур Ширкли авылында гаиләдә икенче бала булып якты дөньяга аваз салды. 15 ел элек 4 ноябрьдә кадерле киявебез яраткан тормыш иптәше Мансурны очратып матур гаиләләрен кырдылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике балаларын, Амир һәм Аминаны тәрбияләп үстерәләр. Балам диеп җаным үзгәләнә, балакаем читкә киткәндә. Тәрәзәдән күзләремне алмыйм, кире кайтыр вакытың җиткәндә. Йөрәк парам син диеп сулкылды, йөрәгемнең бөтен әгъзасы. Сәгатьләрем әкрен атлый төсле, син яңадан өйгә кайтканчы. Сау сәламәт кайтуыңны телим, шат елмаеп туган өеңә. Бәхет нуры кунар иде бәлки сине зарыгып көткән йөземә. Шундый юллар белән башлаган әлеге хатны сезне нык сагынып яшәгән әниегез. Татлы балам туган мәлне искә алам. Шул чак без иң бәхетле кешеләр булганбыздыр. Безнең җаныбызны тынычландыручы, абыйсы өчен иң беренче киңәшче һәм сердәшче, яраткан кызыбыз кичкенәдән үк бик тырыш булып үсте. Ылыгаеп, үз эшенең олы дәрәҗәле белгеченә әверелде. Аны эшендә хезмәттәшләре дә хөрмәт итәләр, дуслары да чын күңелдән яратып яшиләр. Безнең горурлыгыбыз булган балабыз үзе дә ике татлы баласына чын әни була ала. Ике татлы алмасын үлеп яратып, алар өчен бар көчен биреп, күпләргә үрнәк булып, сөекле тормыш иптәше белән яшәп килә ул. Аралар ераграк булса да ул безгә көн сайын шалтыратып тора. Кирәк икән, килеп тә җитәләр. Аллага шөкер, тәүфыклы, мәрхәмәтле бала тәрбияләгәнемә бик куанам. Татлы җимешем, бүген синең матур туган көнең. Бу бик матур хатын-кыз өчен яшеннәрдә яшнәгән гомер мәле. Сиңа ихластан бары исәнлек, саулык, дөньяви бәхет, күңелсезлекләргә юлыкмавыңны телибез. Ниләр генә булмасын, бу авыр тормышта белеп яшә. Синең янәшәңдә гаиләң гел булыр. Без барыбыз да сине нык яратабыз, алтыныбыз. Кызым минем, алтыным, син мәхәббәт җимешем. Шундый саф син, әйтерсеңләр челтерәп аккан инешем. Эшкерсез, йомшак һәм назлы, гөнаһсыз йөрәк парам. Нәфислегең, чисталыгың йөрәгемә кайнар дәвам. Бәхетле бул, кайгы күрмә, бул син гел дә янәшә. Тормышыңнан тәмнәр табып, мәңге-мәңге рәхәт яшә. Котлы булсын кызым туган көнең, барыбыз да сине котлыйбыз. Бүләк итеп матур бәйрәмеңә иң матур җыр сиңа юллыйбыз. Хөрмәтле Мәүлүдә Юнусовна, ихлас күңелдән бар теләкләргә дә кушылабыз. Бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны сезгә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Худайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сөнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сөнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сөнмәс
ялварам. Балама бул язмыш мәрхәмәтле, язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым.